Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Студияда Илгиз Шәкуров. Россиядә өлешче мобилизация 2 атнадан тәмамланачак. Бу хакта бүген Владимир Путин Астанада БДБ илләре башлыклары саммитында әйтте. Планга 300 мең кеше кертелгән иде, 222 меңе инде чакырылды, диде президент. Сейчас в войсках-формирователях 222 тысячи человек мобилизованных из 300 тысяч. Думаю, что в течение, примерно в течение 2 недель все мобилизационные мероприятия будут завершены. Линия соприкосновения 1100 километров. Поэтому держать ее исключительно войсками, сформированными из контрактников, тем более, что они принимают активное участие в наступательных операциях, практически невозможно. Вот с этим связана мобилизация. Монда журналистлар Владимир Путинның 21 сентябрьдән соң илдән киткән кешеләргә мөнәсәбәте белән кызыксынды. Предпочитал бы давать не эмоциональные, а юридические оценки. Нужно давать в каждом конкретном случае правовую оценку действия конкретного гражданина. Вот кто-то уехал, потому что что-то боится, кто-то уехал, потому что хочет уклониться от мобилизации, а кто-то еще по каким-то соображениям. В каждом конкретном случае нужно давать правовую оценку и действовать в отношении конкретного человека только на этом основании. Мне кажется, по-другому невозможно поступать. Бүген Татарстанда юл төзелеше өлкәсендә зур вакыйга булды. Казанда 2 урында яңартылган юл участокларын кулланылышка тапшырдылар. Беренчесе аэропортка илтүче 4 чакрымлы трасса, икенчесе Салават күпере микрорайонына илтүче юл. Тантанага Россия премьер-министры урынбасары Марат Хөснүллин килде. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Яңа юлларның яңа мөмкинлекләре турында Илдар Сафиуллин. Яңартылган юлдан хәрәкәт ачык. Һәр барчабызга хәерле имин юл. Бер тимәгә басу белән яңа асфальт юлдан әләмнәр җилфердәтеп КамАЗлар колоннасы кузгала. Яңа участоктан йөк машиналары үзенең символик мәгънәсе бар. Юл салганда тизлек, иминлек һәм авырлык барысы да исәпкә алып эшләнгән. Ачылыш тантанасында Россия премьер-министры урынбасары Марат Хөснүллин һәм президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Юлчылар көне алдыннан шундый объектлар тапшыру бик күркәм күренеш. Когда-то аэропорт Казани перевозил меньше миллиона пассажиров. Кайчандыр Казан аэропортыннан елына 1 миллионга якын пассажир файдалана иде. Узган ел бу сан 3 миллион 800 меңгә җиткән. Быел да әлеге күрсәткеч шул дәрәҗәдә. Шуңа күрә киң юллардан башка аэропортта уңай мөмкинлекләр була алмый. Исәнмесез, хәерле көннәр барыгызга да, хөрмәтле юл төзүчеләр. Я хочу поблагодарить руководство страны, нашего президента Владимира Ильича. Никогда в Татарстане и в стране столько дорог не строилось. И М-12, и М-7, и Шали-Бавлы, частно-государственное партнерство. Бүген Самар өлкәсендә дә юл ачылу тантанасы. Губернатор видео элемтәш татарча сәламнәр җиткерде. Алар тар юл участогын киңәйтеп, объектны 1 елга алдан кулланышка тапшырган. Казанда бүген 2 ләтә бәйрәм. Салават күпере микрорайонында да киң юл ачылды. Моңарчы балаларны мәктәпкә соңга калмыйча илтү өчен иртәнге сәгать 5-тә торганнар. Хәзер юл киң булгач, бөке дә юк, автобус тукталышлары да яңа. Эта дорога была запроектирована. Бу участок район карамагындагы юл буларак проектланды. Ул 4 полосалы. Юл читендә иминлек максатыннан киртәләр коелды. Әйләнә тирәдәгеләрне машина тавышыннан саклый торган экраннар урнаштырылды. Аэропортка илтүче 6 чакрымнан артык бу участокны планга караганда 1 ел алдан кулланышка тапшырдылар. Һәр юнәлешкә икешәр полоса, ул барлык таләпләр буенча сыйфатлы итеп эшләнгән. Минем өчен бу бик дулкынландыргыч көн. Ни өчен? Чөнки бу бик зур объект, бик авыр объект. Юл төзелешендә мастер булып эшләүче Айнур Вәлиев өчен бу беренче объект. Ул әлеге участокны проектлауда катнашкан. Яшь белгеч диплом алып эшкә урнашкан гына. Минем өчен бу беренче эшем булып була. Монда мин 1 ел эшлим. Минем өчен бу бик зур опыт. Интенсивно шуның өчен рассчитан бит инде, чтобы ул менә шундый зур нагрузкаларга выдерживал. Менә бу иминлек таләбенең бер мисалы: каршы як полосаны бөлеп металл кыймалар куелган. Һава аланы каршында машиналар тоткарлыксыз борылып китсен өчен юл өстендә эстакада төзелгән. Бу бик үзенчәлекле корылмады юлчылар. Основная часть разворотной подковы состоит из металлоконструкций,
Юл өстеннән әйләнеп үтә торган борылыш участогы тимер җайланмадан эшләнде. Аны Яшелүзән шәһәренең Горький исемендәге заводында ясадылар һәм шунда ук җыйдылар да. Аэропорттан Казанга килә торган киң юлда 6 кырылмада төзегәннәр. Шуларның берсе менә бу җәяүлеләр кичүе. Хәзер моннан икенче якка чыга торган кешеләр светофорның кызыл янганын көтеп тормый. Менә шу кичү аша икенче якка чыгып китәләр. Иминлек мәсьәләсе югары дәрәҗәдә каралган. Ә менә бу якта тагын бер юл кичүе. Монысы авыл хуҗалыгында эшләүче авыр техникалар өчен. Алар хәзер мондагы төп юлга чыгып, транспорт хәрәкәтен тоткарлап, асфальтны ватып йөрмәй, җир астындагы кичү аша икенче якка чыгып китәләр. Юл салучыларның алга табадан максаты зурдан ил күләм проектларны тормышка ашырып, шәһәрләрдәге юлларның 85%-ын яңартасы бар. То пандемия нам работать не дает, то санкции. Һәр чак эштә ниндидер каршылыклар очрап тора, я пандемия, я санкцияләр, я булмаса тышкы басым. Ләкин бернигә дә карамастан, без планлаштырылган эшләрне вакытыннан алда башкарып чыгабыз. Все равно строим с опережением. Казанда төзү юллар күп әле. Залесный бистәсе аша М7 трассасына чыга торган юл салырга һәм Осиново Залесный урамнары киселешендә 2 катлы юл чишелеше төзү планлаштырыла. Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендәге юл форумының пленар утырышы үтте. Җитәкчеләр экспозиция белән танышты, федераль дәрәҗәдәге җыелышлар уздырды. Тормактагы нинди мәсьәләләргә игътибар иттеләр, юл хуҗалыгы хезмәткәрләре алдына нинди бурычлар куйдылар. Рания Абдрахманова тулырак. Мы рады приветствовать вас в Республике Татарстан. Россиядәге юл хуҗалыгының тотрыклы үсеше пленар утырышын Россия Дәүләт Советының транспорт буенча комиссиясе утырышы белән бергә уздыралар. Сүзне Россия җитәкчелеге ала. Онлайн элемтәгә чыккан Михаил Мишустин юлчылар форумының юктан гына Казанда узмавын әйтә. Татарстан башкаласы аша Европадан Көнбатыш Кытайга стратегик яктан әһәмиятле транспорт маршруты узачак. 2 ел элек без Татарстанга эшлекле сәфәр вакытында М12 автомагистраленең Мәскәүдән булган беренче участогын төзи башлаган идек. Үз чыгышында Рөстәм Миңнеханов республикада тормышка ашырылучы зур транспорт инфраструктурасы проектлары турында сөйләде. Хәзер Татарстанда 40 000 чакрым юл бар. Юл хуҗалыгы объектлары төзелеше дәвам итә. Шулай ук республикада төп юлларны, авыл юлларын һәм торак төзелеше белән юл инфраструктурасын параллель рәвештә җәелдерергә кирәклеге турында сөйләде. В республике реализуется ряд крупнейших федеральных проектов. Это строительство трассы М12, 7-8 участок находится на нашей территории, и дороги М7 с обходом Нижнекамский и набережной Челнов, где тоже работы начаты, и дальнейшее расширение до Башкирии. Их реализация позволит к 2025 году практически вдвое увеличить протяженность дорог первой категории и создать новые, и самое главное, 2 мостовых перехода через реку Волга и Кама. Россиягә карата кертелгән санкцияләр вакытында транспорт артерияләренең әһәмияте тагын да арта, чөнки алар төп тармакларда эшне тәэмин итә. Главное то, что она очень содержательна. Бу очрашуда юл тармагындагы барлык мәсьәләләрне карарга өлгердек. Шул исәптән илдә төзелешнең 5 еллык планын да тикшердек. Сыйфатны арттыру, белгечләр әзерләү, техника белән тәэмин итү, чит-илнекен үзебезнеке белән алыштыру мәсьәләсе. Кыска вакыт эчендә үзебез күп нәрсә эшләргә өйрәндек. Мы увидели, что за короткое время у нас достаточно активно стало развиваться еще импортозамещение. Павильоннарның шуны әйтеп үтәсе килә, бер өлешендә сделано в России дигән өлеше бар. Бу импортозамещениенең менә җавабы. Бик шат. Без дә үзебезнең Министерство промышленности белән Елаз заводы белән эшләнгән фикерләрне бүген уже менә күрдек. Менә автогрейдер. Шунда китереп куйганнар. Ул беренче автогрейдер, авыр автогрейдер, 20 тонналык. Форум вакытында Марат Хыснуллин, Рөстәм Миңнеханов белән Владимир өлкәсендә яңа юлны онлайн рәвештә ачты. Аннары күргәзмә экспозицияләре белән таныштылар. Который позволяет контролировать обстановку на 360 градусов. ЮХИДИ хезмәткәрләре автомобильләрендәге заманча камералар, киемнәрне беркетелә торган видеорегистратор, имтихан биргәндә юл кагыйдәсен бозуны терки торган программа. Җитәкчелекне юл хәрәкәте иминлеге яңалыклары кызыксындыра. Республикада әлегә Дозор 77 камерасы файдаланыла. Иң беренчедән безнең эшчеләр, алар юл йөртүчеләр белән сөйләшкәндә, аларны бөтен нәрсәне яздыра, аудионы түгел, видеоны яздыра. Иң беренчедән без үз хезмәтчеләребезне саклыйбыз. Әгәр берәр безнең жалобалар булса, без аны барыбер күтәрәбез, карыйбыз. Безнең сотрудниклар гел
дөрес сөйләсеннәр дип. Менә монда Татарстанның дәүләт автоинспекциясе ярдәмендә Иннополис университеты белгечләренең уртак проекты тәкъдим ителә. Ул имтиханның теория өлешен виртуаль чынбарлык технологияләре ярдәмендә тапшырудан гыйбарәт. Әлеге күзлекне кигәч кеше үзен машина эчендәге кебек хис итә. Шунда ук биреме дә күренә, шунда ук дөрес җавапны бирергә дә мөмкин. Юллардагы уртача тизлек турында да сүз булды. Аны бетергәннән бирле аварияләр саны арта. Шуңа Рөстәм Миңнеханов трассада уртача тизлек мәсьәләсен кабат карауны сорады. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Россия хөкүмәте рәисе орынбасары Марат Хөснуллин бүген Казанда берничә җыелышта уздырды. Алар Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында барды. Утырышларның берсе илнең автомобиль юлларын җәелдерүгә кагыла. Сүз көнбатыш, көнчыгыш халыкара транспорт коридорын зурайту турында барды. Бүген Казан Кремле музей тыюлыгында безнең белән шәһәрләр якыная дип аталган бик үзенчәлекле фотокүргәзмә ачылды. Ул М12 трассасының төзелеше этаплары турында. Мәскәү, Түбән Новгород, Казан шәһәрләрен тоташтыручы трассаның гомуми озынлыгы 800 чакрым. Төзелештә тәүлек әйләнәсе 26 мең кеше эшли. Моңа 7 мең берәмлек техника җәлеп ителгән. Автодор җәмгыяте әзерләгән күргәзмәдә Идел аша төзелә торган күперне дә, төзүчеләрне дә, зур техниканы да эш урынында күрергә була. Трассаның иң мөһим объекты Татарстанда урнашкан. Бездә Идел елгасы аша 3 километр озынлыктагы күпер төзелә. Бүгенге кунакларыбыз безнең М12 трассасына түгел, менә шул трасса төзелгән көннәрне гомерлеккә, истәлеккә калдырырга шундый нәтиҗә белән килделәр. Чем интересна эта выставка? Фотокүргәзмә халыкка М12 трассасының ничек салынганын күрсәтә. Әлеге юлны бары тик бергәләшеп кенә төзеп була. Без ил җитәкчелеге тарафыннан трасса узучы төбәкләр Мәскәү, Владимир, Түбән Новгород өлкәләре, Чувашия һәм Татарстанның да зур ярдәмен сизәбез. Юл форумы барышында Рөстәм Миңнеханов Бурятия Республикасы башлыгы Алексей Циденов белән очрашты. Президент аңа ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Соңыннан җитәкчеләр төбәкләр арасындагы хезмәттәшлекне киңәйтү турында сөйләште. Товар әйләнешен арттыру мөһим. Гуманитар өлкәдә дә мөнәсәбәтләрне җәелдерергә кирәк. Хәзерге вакытта Бурятия белән безнең Казан вертолет заводы, КАМАЗ, Казан Оргсинтез, Нәфис Косметикс һәм башка оешмалар хезмәттәшлек итә. Татарстанда Бурятиядан килгән 40 студент белем ала. Өлешчә мобилизация буенча алынган татарстанлыларның балаларына 20 мең сум акча түләнәчәк. Министрлар кабинетының әлеге карарын премьер-министр Алексей Песошин имзалады. Матди ярдәм бер тапкыр бирелә һәм ул республикадан өлешчә мобилизациягә эләгүчеләрнең һәр бәлиг булмаган баласына каралган. Аны биргәндә башка социаль түләүләр исәпкә алынмый. Түбән Камада Идел буе федераль округының кадет корпуслары арасында спартакиада башланды. Ярышларга Татарстан, Башкортстан, Удмуртия, Чувашия республикаларыннан, шулай ук Түбән Новгород өлкәсеннән иң яхшы яшүсмерләр җыелды. 3 көн эчендә укучылар хәрби күнекмәләрне үтәү, иҗади сәләт, белем дәрәҗәсен, спорттагы казанышларын күрсәтәчәк. Бүген алар Россия геройлары Алексей Кораблев һәм Александр Супанинский белән аралашты. Менә алар Идел буеның иң яхшы кадетлары. Горур, көчле һәм барысы да тәвәккәл. Рифат Шафиков балачактан ук хәрби булырга хыялланган. Бу мероприятиелар кадетларга бирә көч, зур опыт һәм зур потенциал военных учреждений. Башкортстан һәм Татарстан кадет корпуслары капитаннары Россия һәм Татарстан флагларын күтәрү хукукына ия булды. Түбән Кама эстафетаны Ишембайдан кабул итә. Бездә хәзер кадетлар әзерләүче 15 уку йорты бар. Аларда 4 меңгә якын егет укый. Катнашучыларны округ җитәкчелеге өстәлемләде. Воспитание настоящих патриотов. Чын патриотлар тәрбияләү хәзер төп бурычларның берсе. Идел буе федераль округының кадет корпуслары бүген заманча белем бирү стандарты буенча укыта һәм хәрби патриотик рухта эш алып бара. Безнең инде Түбән Каманың шушы кадет корпусы һәр вакытта алдынгылардан булды. Әйтик аның эшчәнлеге дә һәм инде менә бүген әйтик шушы махсус операциядә күп кенә егетләребез, бездән чыккан егетләребез катнашты. Шуңа күрә монда аның үтүе беренчедән бик мөһим. Әйтик, беренче яктан инде үзеңнең физик ныклыгыңны тикшерәсең, икенчедән әзерлегеңне тикшерәсең. Чын геройлардан батырлык дәресе кадетлар белән очрашуга Алексей Кораблев һәм Александр Супанинский килде. Икесе дә 2нче Чечен сугышында катнашкан. Я был сержантом, командиром отделения, потому что
От меня зависело много, как ребята себя поведут в бою. Я был ранен просто в первые минуты боя. Александр Супанинский бірінші соғыш тәжірибесін дұшманның блокпостқа хүжімін қойтарғанда ола. Шунда яраланып контузияланған, шуңа да қарамастан софта қала Төньяк Кавказ төбәгендә законсыз құраллы күчләрне юк иткәндә күрсәткән батырлыгы өчен Россия геройы исеме бирелгән. Хәзер ул 3 бала әтисе. У меня у самого сын растет в 5 классе. Минем улым хәзер 5-нче сыйныфта укый. Алар дөньяны башкача кабул итә. Моннан 8 ел элек булган вакыйгаларга да үз карашлары, дөньяда ниләр булганын, алга таба ниләр эшләргә тиешлеген аңлыйлар. Каждый человек боится, но в экстренной ситуации человек как-то борется с этим. Алексей Кравлев 21 яшында хезмәткә чакырыла. Чечняда мото укучылар взводына эләгә. Һөҗүм вакытында капитаны белән бергә хезмәттәшләрен саклаган. Шул ук көнне алар разведка төркемендә яраланган офицерга ярдәм күрсәтәләр. Аны бер тәүлек буе якындагы медпунктка кадәр күтәреп баралар. Люди должны служить своей родине. Әлеге вакыйгалар булмаса да, ирләр үз ватаннарына хезмәт итәргә тиеш. Мин шулай уйлыйм. Гаиләне, ватанны яклаучылар булырга тиеш. Бу тема һәрчак актуаль. Россия геройлары безнең арада яши. Бүген кадетлар аларга үзләрен кызыксындырган сорауларын бирде. Чему вас научила армия? В армии ты становишься на самом деле каждую неделю из тебя делают настоящего мужчину. Батырлык дәресе тәмамланды. Алда ярыш чираттагы сынау стройдагы биремнәрне үтәү. Булачак ватан сакчылары спортта да, укуда да белемгә омтыла. Идел буе спартакиадасында укучылар белем дәрәҗәләрен, физик чыдамлылык, иҗади сәләт, хәрби эш күнекмәләрен күрсәтәләр. Финал 15 октябрьдә узачак. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Россиянең 20 шәһәрендә быел беренче тапкыр Путин командасы дип аталган премия тапшыралар. Бүген аңа Татарстаннан 18 кеше лаек дип табылды. Әлегә бүләк Гомум Россия халык фронты тәкъдиме белән булдырылган. Премиянең беренче лауреатларын августта игълан итә башладылар. Аңа Донецк һәм Луганск халык республикаларында яшәүче гади һөнәр ияләре лаек булды. Татарстанда ул кемнәргә бирелде? Тантанадан Рүзәл Шәрипов. Филсинә Гайнетдинова 40 ел буе табиб булып эшли. Пандемия вакытында хастаханәдә 3 тәүлек дежур торып, дистәләгән кешенең гомерен саклап калган. Кызыл зоналарны җиһазландыруга да шәхси өлешен кертә. Ә бүген әлеге авыр хезмәте аны бөтен республикага танытты. Ул Путин командасы дигән премия лауреаты булды. Авыр булды эшләргә. Кешеләргә ярдәм иткәндә, алар синең күзеңә карап ярдәм сорап ятканда, ул авырлыклар безнең өчен сизелмәде. Без чын йөрәгебез белән аларга ярдәм итәргә тырыштык. Мондай зур дәрәҗәгә ирешү минем өчен, конечно, зур бәхет. Тимур Камалетдинов Форпост үзәге директоры. Иленә тугры булуын ул яшьләрне тәрбияләү ашагына түгел, ә иҗтимагый эшчәнлеге ашада күрсәтә. Быел берничә тапкыр Донбасска барып, андагы җимерелгән биналарны сүтәргә ярдәм итә. Анда калган балаларны куркынычсыз урыннарга ял итәргә алып бара. Я всю свою жизнь посвятил тому, что занимаюсь патриотическим воспитанием. Мин тормышымны патриотик тәрбия бирүгә багышладым һәм әлеге бүләк минем дә президентыбыз Владимир Путинның зур командасына керүемне раслый. Путин командасы премиясына 18 татарстанлы лаек булды. Алар төрле өлкәләрдә хезмәт куя. Табиблар, коткаручылар, экологлар, авыл хезмәтчәннәре, заводларда эшләүчеләр. Күбесе Донбасс халкына ярдәм иткән. Алар тормышны әйдәрүчеләр, алып баручылар, алар булмаса дөньясы да, тормышы да туктары. Менә мин уйлыйм, шушындый һәр кеше үзенең эшен бөек эшли башкарганда, бөек илләрнең гражданнары менә шулай була. Әлеге мәртәбәле премия быел илнең төрле төбәкләрендә яшәүче 200 кешегә тапшырыла. Рүзәл Шәрипов, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Сәүдә шелтәрләре, җәмәгать туклану урыннары һәм хезмәт күрсәтү өлкәсе авыр 2022 елдан соң кайчан гадәттәгечә эшли башлар. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Татарстанның ветераннар иҗтимагый оешмасы оешканга 35 ел булды. Шул уңайдан бүген Казан филармониясендә тантаналы чара узды. Бирдә оешманың районнардагы вәкилләре, укытучылар, нефтчеләр, табиблар, династияләре җыелган иде. Республика үсешенә зур өлеш керткән хезмәт ветераннарын Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Бүген республикада 900 меңнән артык өлкән кеше яши. Район һәм шәһәрләрдә 55 җирле совет булдырылган. Анда 45 мең актив ветераннар исәпләнә. Фәрит Мөхәммәтшин сүзләренчә, бу оешма күп милләтле республикабызның күңел хәләтен чагылдыра. Гаилә кыйммәтләрен, ватанпәрвәрлек хисен ныгыту өчен ул ветераннарга яшьләр белән эшләргә киңәш итте. Безнең менә шушындый ветераннар оешмасының үзенең хәрәкәте эшенә 35 ел үткән. Үзе бер гомер. Вы
пример для подражания. Будьте такими. Долгих лет здоровой жизни. С наградами. Спасибо. Без шундый театр түзірбіз, оның исеме алтын хәрефләр белән язылыр. Әлеге сүзләрнең авторы Татар милли театрына нигез салучы Габдулла Кариевка бүген туган ягы Нурлатта һәйкәл ачылды. Бу әле бөек шәхескә багышланган беренче сын. Аны автор бакырдан куйган. Биеклеге 3 метр ярым. Тантаналы чарада Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов, Кариев театры артистлары да катнаша. Тулырак Чулпан Касыймова. Бирегез миңа шушы эшче картны. Шундай матур итеп уйнармын. Нурлат районының халык театры артистлары Габдулла Кариевның татар дөньясына ничек кирип китү күренешен уйный. Ул искиткеч зирәк кеше була. Җыр моңга оста, сөйләме сәнгатьле. 12 яшендә Коръәнне яттан өйрәнгән. Милли театр булдырыр өчен бик зур эш башкара. Морадына ирешә дә, якты истәлегенә багышлап туган ягы Нурлатта һәйкәл ачтылар. Тантанага Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов, Кариев театры хезмәткәрләре һәм райондашлары җыелды. Әлеге тарихи вакыйганы алар күптән көткән. Чөнки бу әле Габдулла Кариевка багышланган бердән-бер сын. Шушы тугрылыклык дип әйтгәндә, ул дәвам итсен иде. Театр ул безнең милләт тормышы өчен, телебез язмышы өчен искиткеч бер хакыйкать урны. Габдулла Кариевка багышланган һәйкәл Нурлат шәһәренең үзәгендә аның исемен йөрткән скверга куелды. Сыны бакырдан кыелган, ә биеклеге нигезе белән берлектә 3 метр ярым. Автор аны 3 ай эшләгән. Я решил запечатлеть. Минем аны уйланып утырган килеш сурәтлисем килде. Ул бит Сәйяр труппасының җитәкчесе булган, бик күп идеяләр авторы. Габдулла Кариев тормышта да уйланып утырга яраткан. Аның сүзләр артык кебек тынтрасы килә. Бу тынлыкта сагыну да, ярату да, хәтер дә дип язып калдырган юллары бар. Зур бүләккә лаек булдык. Без Габдулла Кариев исемен йөртәбез. Ул үзе зур байлык, үзе зур бүләк. Әмма бүген Нурлат районында аның истәлегенә һәйкәл куелгач, ул безнең театр өчен, республика өчен ул тагын бер зур бәйрәм дип саныйм мин. Соңыннан бәйрәм чаралары мәдәният йортында дәвам итте. Биредә Габдулла Кариев исемендәге театр артистлары һәм район үзешчәннәре концерт программасы әзерләгән. Нурлатның беренче мәктәбендә дә бүген театр бәйрәме. Алар якташларының эшен дәвам итеп, театр түгәрәге оештырганнар. Килгән кунакларга балалар Гомәр Бәшировның романыннан үзек тәкъдим итә. Әлеге белем йортының 60 еллык тарихы бар. Быел мәгариф учреждениеләрен төзекләндерү федераль программасы буенча яңартылган. Үзгәрешләрне кунакларга да күрсәттеләр. Биредә 760 бала укый, 42 укытучы эшли. Без 1 сентябрьдә килгәч, үзебезнең мәктәбебезне танымадык. Монда бик якты, матур, яңа парталар. Узган ел мәктәп туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында 500 мең сумлык грант тоткан. Бу акчага музей булдырганнар. Әлеге материаллар туплана гына. Анда Габдулла Кариевка багышланган экспонатлар да куелачак. Нурлаттан Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Муса Җәлил һәм аның көрәштәш дусларының үлем җәзасына хөкем ителүләре турындагы документлар табылган. Әлеге яңа мәгълүматларга таянып китап бастырганнар. Биредә шагыйрьнең тормыш юлына кагылышлы 403 документ урын алган. Бүген Казанда Җәлил укулары Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясендә шул хакта сөйләделәр. Күпме булса сездә көч һәм ялкын шул кадәрле җирдә хакыгыз. Муса Җәлил һәм аның көрәштәш дусты Рәхим Саттарның шигырьләрен студентлар әнә шулай төрле телләрдә башкара. Тарихчылар аның хакында моңарчы белмәгән фактларны ачыклый, белгечләр тормыш юлын җентекләбрәк өйрәнә. Узган ел герой шагыйрьгә багышлап Муса Җәлил документларда дигән җыентык бастырылган. Биредә Мусаның сугышка кадәрге чоры, әсирлектә вакыты һәм шәхси тормышын сурәтләүче 403 документ тупланган. Без аларны һәр даим күтәрергә тиеш, байрак итәргә тиеш һәм шул рухта без тәрбияләргә тиеш. Яшь буынны һәм башкаларга, башка халыкларга да без аларны шулай зурлап сөйләргә тиеш. Чөнки башка бер генә халыкларда да шушындый батырлык күрсәткән шәхесләр юк. Конференциядә катнашучыларны Мәскәүдән шагыйрьнең кызы Чулпан Җәлилова да сәламләде. Я ознакомилась с темами доклада
и была поражена разносторонностью. 1944 елның 25 августында Берлин түрмәсендә 11 каһарман җәзалап үтерелгән. Алар арасында Муса Җәлил дә була. Күпләр илнең азаплыгын фашистларны җиңүне максат итеп куйганнар һәм шул максатка ирешкәннәр. Безнең язучыларыбыз корал тотып кына түгел, каләмне дә эшкә җиккәннәр. Бөек Ватан сугышы башлангач, Муса Җәлил нәкъ менә шушы фатирдан сугышка китә. 1942 елда дошман чолганышында калып, әсирлеккә эләгә. Берлиндагы Моабит төрмәсендә үлем җәзасын көткәндә дә ул фашистларга нәфрәт тулы шигырьләрен иҗат итә. Конференциядә үсеп килүче буынны да герой шагыйрьләребез сугышчан каһарманнарыбыз үрнәгендә тәрбияләү турында сүз булды. Студентлар арасында Муса Җәлилне ни дәрәҗәдә белүләре турында сораштыру да уздырганнар. 300 җавап бирүченең 98% әлеге шәхес белән таныш булып чыга. Ребята не только жители Татарстана. Бу безнең республика студентлары гына түгел, ә чит төбәкләрдән дә килүчеләр. Алар да Муса Җәлил белән таныш икән. Димәк, аның исемен мәңгеләштерүдә зур эш алып барыла. Муса белән бер рәттән җиңү өчен көрәшкән башка фронтовик язучыларыбызны да искә алдылар. Аларның язмышлары гына түгел, иҗатлары да охшаш. Тәхкәрим белән Муса Җәлилнең уртак каһарманлыклары һәм шигърияттәге уртак темалары турында булды чыгышым. Бүгенге көндә бу чара бик мөһим дип саныйм, бик вакытлы, бик зур әһәмияткә ия яшь буынны тәрбияләүдә һәм әлеге сугыш чоры каһарманнарының иҗаты да тормыш юлында тулысынча өйрәнелеп бетмәгән. Шуңа күрә бу өлкәдә башкарыласы эшләр күп дип белдерделәр пленар утырышта. Инзилә Хөсәенова, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. 14 октябрь шундый яңалыклар алып килде. Исән-имин булыйк. Илһам Шакиров исемендәге Татар моңы халыкара телевизион конкурсының гала концерты. Илһамлы җырчылар Татар моңында. 19 октябрь. Филармония. Мыши. Крысы. Ротобор. Крыс и мышей уничтожает. Наша жизнь не стоит на месте, заставляет двигаться только вперед. Но цена одной ошибки может быть очень высока, если вовремя не сбавить обороты. Габделфәт Сафин. Юбилей концертлары. 29 октябрь Әлмәт, 18 ноябрь Уфа, 28 Түбән Кама, 7 декабрь Казан Пирамида, 5 гыйнвар Уфа, 7 Стәрлетама, 9-10 февраль Чаллы, 23 февраль Мәскәү, 5 март Казан Пирамида, 15 апрель Екатеринбург. Участвуй в программе «Раннее бронирование» от акционерного общества «Татагролизинг». Готовься к новому сезону вместе с нами. Подробности по телефону 203 86 02. При покупке куртки шапка в подарок. Скидки пенсионерам Адаратского 4, город Курток. 27 ноябрь. Мәскәү. Кремль концертлар залында Татарстанның халық артисты Гүзәл Уразованың 20 еллык юбилей концертында күрешкәнгә кадәр. Татар эстрадасының зауыклы популяр үзенчәлекле тавышлы җырчысы Марселия сезне үзенең юбилей концертларына чакыра. Юбилярның иҗатташ дусларыннан көтелмәгән сюрпризлар, дәртле моңлы җырлар, кызыклы юмор, сезнең күңелләргә күтәренке кәеф өстәр. Килми калмагыз, шәп булачак. Срочно нужны деньги? Поможем всем, от студентов до пенсионеров. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте центрофинанс.ру. Телефон 8 931 106 54 91. Не пропусти! Открытие мехомании в Казани. Более 1000 пуховиков в одном магазине. Мехомания. ТРК Паркхаус. Халыкара татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Зөлфәт Хаким, Динә Гарипова, Әнвәр Нургалиев, Айдар Галимов, Фирдус Тимаев, Салават һәм башкалар. Зур гала концерт 20 ноябрь. Дәүләт Кремль сарае. Билетлар заманча.ру һәм Кремль сараенда сатыла.
Исәнмесез, эфирда хава торышы чыгарылышым сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастердан яңа акция бор тик октябрь азагына кадәр үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бирегез. Казандагы телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Әлмәттә болытлы яңгыр явачак 5 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада сүрән көн температура 6 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида яңгырлы җылылык 7 градус. Төньяк көнбатыштан Арча-Кукмара Балтачта явым-төшемнәр температура 6 градус җылы. Көньяк көнбатыштан Булгарбай Чүпрәлдә урыны белән яңгыр явачак 7 градуска кадәр җылыта. Чиста Нурлатма Мадышта явым-төшемнәр 6 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Айверс банкы бизнеска яңа тышкы икътисади эшчәнлеккә күнегергә ярдәм итә һәм бушлай исәп-хисап счеты ачарга. Халыкара банкларда төрек лирасы, Кытай юане, Казахстан теңгеләре белән эш иткәндә түбән комиссия тәкъдим итә. Банк Аверс помогает бизнесу адаптироваться к новым условиям внешнеэкономической деятельности. Банк расширил возможности по валютному обслуживанию клиентов. В рамках акции «Выгодный ВЭТ для бизнеса» Банк Аверс предлагает бесплатное открытие расчетного счета и сниженную комиссию на международные переводы. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Кол әйләнешен яхшырта торган сыйфатына күрә Санчи бөтен организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник авыруларны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән саналган, юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. 20 октябрь көнне Фармленд аптекаларында Санчига 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайты sanchi.rf. Мәркәзебез Казанда болытлы яңгыр явачак. Температура көндез нибары 5-7 градус җылы. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 761 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә. Бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырдым. Киләсе очрашуларга кадәр.